Кадірлі оқушылар, мен сізні шар темасына бағышланған дәрісіміздің практик үлішінде көруіме шатмын. Рәхим етіп, бірінші берімні тыңлайық. Шарға қағылышылы түшіншелеріні сайлап алайық. Шар үзәгі, шарның радиусы, ян үслігі, негізі. Әйе, бик дұрыс, бұл шарның үзәгі һәм шарның радиусы. Алдағы биремне сары, яшел, қызыл карандашлар ярдәмендә башкарырбыз. Конус, цилиндр, шардан берничә фигура төзегәннәр. Һәр фигурага аның өстән күренешен күрсәткән рәсемне сайлап алырга кирәк. Демәк, дөрес җаваплар. Беренче фигурага 3нче рәсем, икенче фигурага 4нче, өченче фигурага 2нче һәм 4нче фигурага 1нче рәсемне сайлагансыз икән, сез хаклы, молодцы. Игътибар белән 3нче биремне тыңлыйбыз. Беренче әйләнәнең диаметры икенче әйләнәнең радиусыннан 2 тапкыр зуррак. Бу әйләнәләрне берсе икенчесенә тулысынча кирип урнашырлык итеп куеп буламы? Әйе, нәкъ шулай. Әйләнәләр туры килгәнгә күрә, булай эшләү мөмкин. Алдагы биремдә цилиндр, конус, шардан торган фигураны карыйбыз һәм һәр рәсемгә тиешле язуны сайлап әйтәбез. Димәк, беренче рәсем фигураларның өстән күренешенә мисал, уртадагы рәсем алдан күренеше, сул яктагы рәсемгә уңнан күренеш туры килә. Афарин. Киләсе биремдә без җөмләләрне укып, төшеп калган күп нокталы урыннарны тиешле саннар белән тутырырбыз. 5 сантиметрлы радиуслы түгәрәк әйләнгәндә ничә сантиметр радиуслы шар барлыкка килер икән? Дөрес, 5 сантиметр радиуслы шар барлыкка килер. Ничә диаметрлы түгәрәк әйләнгәндә 4 сантиметр радиуслы шар барлыкка килә. Сез булдырасыз, 8 диаметрлы түгәрәк булыр. 6 сантиметр радиуслы түгәрәкне әйләндерсәң, ничә сантиметр радиуслы шар барлыкка килергә мөмкин? Афарин, 6 сантиметр билгеле. Ә ничә сантиметр диаметрлы түгәрәкне әйләндерсәң, 24 сантиметр радиуслы түгәрәк барлыкка килергә мөмкин. Нәкъ шулай, 48 сантиметр диаметрлы түгәрәкне әйләндерсәк, 24 сантиметр радиуслы түгәрәк барлыкка килергә мөмкин. Рәхмәт укучылар. Алдагы слайдта бирелгән мәсьәлә дә сезнең алда көчсез булыр дип уйлыйм. Шулай микән? Укып карыйк. Беренче әйләнәнең диаметры 1092 сантиметр. Бу икенче әйләнә диаметрыннан 14 тапкыр зуррак. Икенче әйләнәнең радиусын табарга кирәк. Тикшерәбез. Икенче әйләнәнең диаметрын табу өчен без 1092 сантиметрны 14-кә бүләбез. 78 сантиметр ул инде икенче әйләнәнең диаметры булыр. Ә диаметр ул 2 радиус икәнен истә тоткан хәлдә 78-не 2-гә бүләбез һәм җавапта безнең 39 сантиметр килеп чыгар. Молодцы укучылар. Шуның белән дәресебез тәмам. Тырышып эшләгән һәрберегезгә зур рәхмәт. Эшләрегез гел уң булсын. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам.